Selam dostlar. Яңа ел җитүгә санаулы сәгатьләр генә калып бара. Арагызда ашыга табын әзерләүчеләрегез дә бардыр. Нәкъ менә безнең кебек татар эстрадасының талантлы, профессиональ, шәп тавышлы артистларын җыеп, без дә бүген бәйрәм табын әзерләргә булдык. Әйе, нәкъ шулай. Гүзәл, монда өстисе дә юк, син барысын да әйтеп бирдең. Ләкин монда җырчылар гына түгел, монда җырлый белүчеләр. Монысы иң мөһим дип уйлыйм мин. Мин әйтәсеңме син? Кем кушылды инде? Безнең шеф-поварыбыз танылган блогер. Үзен ул нишләптер атаказ дип йөртә, ләкин без аңа Рәфис абый дип эндәшәбез. Димәк, әйдә башта безнең кунакларыбыз белән таныштырабыз, ләкин аларны һәр кем белә инде, әйме? Менә кем? Менә таныштырып китәм. Бу татлы, моңлы тавыш иясе Илгиз Мөхәддинов. Җәмәгать алкышларыбыз. Менә минем уң якта Роберт синнән соң тора торган тагын бер җырчы егетебез бар. Үзе шибәр, үзе буйдак. Шулай бит әйме? Иң мөһиме. Шәп тавышлы профессиональ җырчы Рамил Әйметдинов. Алкышларыбыз. Һәм Анда инде шулай ук безнең иратлар коллективында синнән калатыш инде тагын безнең бер шибәр, мөләем, матур татар эстрадасының шибәр артисткасы җырчыбыз Зарина Хасаншина. Җәмәгать шулай алкышлар булды. Батыра. Нормально булдымы шулай? Һәм безнең алып баручыбыз Роберт һәм Гүзәл. Буларның эпитетларын санап тормыйм. Иртәгә дә туктай алмыйбыз, ашыйсы килә. Әйе, без сездә башлыйбыз. Әйдәгез, без бүген нәрсә әзерлибез? Рәфис абый, синнән башлыйк, син бит безнең шеф-повар. Мин беләсезме, былтырдан башлап мин бит әле җиңел шашырга күчтем хәзер. Тукта, син бит безгә былтыр үрдәк пешереп ашаткан идең. Үрдәк пешереп ашаттым. Ашап та кала алмадым, үземә җитмәде. Без ашадык. Булар ашадылар. Мин бу ел салат кына ясыйм. Мин бу ел җиңелчә туклануда, менә күрәсең дә. Син ябыккансың, сез Попага түгел, просто ашамыйм. Просто. Алайса син бүген әзерләгәнме? Попо Питереш пилмәнем. Әйе. Ёлочный салат. Шыршы салат. Шыршы салаты. Әзерләп тә куйган икән. Шыршы булмас инде анда, әйме, ингредиентлар арасында. Юк, инде булмый, әлбәттә булмый. Исеме генә яшел булачак, шуңа шыршы салаты. Мин дөресен әйткәндә бүген уйладым да, һәм үземнең гомеремдә беренче тапкыр пешерәчәкмен хәзер десерт һәм салат. Исемнәрен дә белмим, дөресен әйткәндә, кичә Instagramда карап, менә икесендә дә мандарин бар. Шуның өчен шундый мандаринлы салат белән мандаринлы десерт булачак. Менә шулай. Бу яңа ел өстәленә, Алла бирсен. Яхшы. Десерт бар безнең өстәлебездә булачак. Илгиз, синең яныңда бер тоба бәрәңге, безгә бәрәңге кыздырасың әллә? Әйе, бәрәңге кыздырам, чөнки яңа елга дип уйламаган идем мин нәрсәдер пешерергә. Мин гомумән иң яраткан әйберләремнең берсен эшлисе килгән, чөнки Бәрәңге бу. әйе, һәм бүген мин драники пешерәм. О, шәп. Менә безнең Рамилдә мин күрдем, хәтта креветкалар да бар икән. Ниндидер бик гаҗәеп. Мин дөресен әйткәндә бик озак уйладым нәрсә пешерергә. Кулинар тапшыруларда, дөресен әйткәндә. Юк, катнашканың юк. Юк, катнашканым бар. Ләкин һәр вакыт уйлыйм мин нәрсә пешерергә. Әзерләнеп килә. Нәрсә пешерергә дип карар иттем. Бүген мин пешерәм корейчә мантылар. Бу бик авыр әйбер дип уйласагыз, юк. Мин сезгә барсы да аңлатырмын, күрсәтермен, бик җиңел әйбер ул. Бик тәмле әлбәттә. Менә дөресен генә әйткәндә, әйме? Мин Рамилне юкка гына чакырмадым. Аның язылучылары белә. Бер туктаусыз ниндидер ят тәмле нәрсәләр пешерә ул, әйме? Зарина да бик, между прочим, яхшы пешерә, мин беләм. Юк, әлбәттә, без вообще профессионаллар монда. Әйбәт Мин пешерәләр. беләсезме, юкка чакырмадым дигәч бит түләп чакырттылар, куркып киттем. Миңа түләмәделәр бит. Аның турыда әйтмәскә инде. Әйдәгез башлыйк, әйме? Кайсыгызга нинди ярдәм кирәк? Дөресен әйткәндә, минем өйдә нәрсә бар, шуннан эшләнә торган десерт бу. Менә Бу бик уңайлы дигән. бик уңайлы вообще. Тем более мандаринның бәясе төште хәзер. Шулай. Печенье бар инде ул өйдә. Рәхәтләнеп мандарин ашый аласыз. Рәхәтләнеп пешерә торган нәрсә. Әдәгез мин аңлатырмын, нәрсә мин пешерәм, нәрсәдән мин башлыйм. Корейчә мантылар, без әлбәттә башлыйбыз камыр.
ne işlerge. Qamır için нәрсе qamır ясыйбыз, нәрсе безгә кирәк булыр qamır için. Әлбәттә, un, гади су һәм тоз булды. Monsieur Все, madame, le monsieur, permettez-moi de présenter de nous. C'est notre ami Güzel, Zerina, Ilgis, Robertino. Robertino كبير إيطاليانشا. Немісше була көрізет. Робін хам, гафис, ата, кес. Жүріс айтты ма? Французша жүрісен. Rafis. Nous avons le programme. Нәрсе деп аталган инде ул тапшыру? Ашарға пішті. Ашарга пишти. Voilà. Драники biz аңлауыбызча инде күбрәк белорус. Монда бары тик бәрәңге, аны шигә төркә татарчасын шигә угыш аша үткәрәбез. Һәм аннары шул угыш артыннан кичкенә ягыннан суган үткәрәбез. Кушабыз, аны ни өчен кушабыз икән? Чөнки бәрәңге зак торса, уны шәй каралана. Суган ул барда үзенең тәмен дә бирә һәм каралатмый та. Аңлатам, ингредиентлар арасында начинка өчен безгә кирәк булыр креветкалар, яшел суган, кишер, имбир, бу тофу сыры, соя соусы, кынжыт һәм бал. Все. Менә карагызлар, мин үзем өйдә әйме салат ясаганда, интегәм шушы майонезны сала белмичә, менә икән бит аны ничек эшләргә кирәк. Пакетка майонез саласыз, пакетның ошын гына тишеп җибәрәсез дә, менә шушындай юка гына иттереп сибеп чыгасыз. Әсиде нәрсәне кишәсең? Әмин зур кошык белән, аш кошыгы белән салып, күчкә шуны тигезләп интегеп бетәм. Хаклы лайф. Менә бит. Күпләребез беләдер инде, әйме, татар эстрадасын яратучылар һәм татар эстрадасы җырчылар да кызыксынучылар бигрәк тә. Бу ел җәй көне бит әле безнең Илгиз өйләнде. Ой, Чатабыз тапкыр котлыйбыз. Без беләбез, без аның туенда. Кемнәр булды? Кемнәр булмады? Яхшы вакыт үткәрдек әйе. Илгиз, син өйдә еш ашарга әзерлисеңме, пешерәсеңме? Менә син хатының карап тора, әйт әле күзенә карап. Ул белән мин пешерәм, чөнки төрле хәлләр булыр. Алдакчы. Алдамыйм. Сез бит ашарга Рамилгә йөрисез түгел. Рамил гайрәсе. Чөнки Рамил бездән шәврәк пешерә. Güzel, ул пешерә, әмма ашарга Рамилга йөрә. Кеше минем Instagram'ı күзәтеп бара шул. Ул халкы тотып йөра ут. Instagram'га кертә, яң сторисларны тәм пешә. Ярар шуйран. Ни мин алай пешерә алмагач, әлбәттә хатын күрә дә инде Instagram'да. Хәлҗәт пешерә, ләкин без икебез дә бик соң кайтабыз. Һәм төрле шәф килеп чыгарга мөмкин. Мин иртәрәк кайсам, мин пешерәм. Ә син гадәттә нәрсә пешерәсең менә? Хатыныңны ни ризыкларга кушаласың? Siz нәрсе игътибар итегез Рамил нәрсә турадан синанда. Рамил хәзерләнгән табыга. Креветкалар. Креветкалар җәмәгать. Әйе, бу әлбәттә Татар кухнясы креветкаларга да барып җитте. безнең начинкасы. Ә менә монда безнең Рамилнең камыры әзерләнә тора, әйме? Әзерләнә. Ул аны инде камырны ясап, ул аны полиэтилен пленкага төргән. Татар кухнясы, Корея манду, белорусский драник, француз телендә. Интернациональ тапшырды. Нәрсә генә ашатмыйлар безгә. Нәрсәне ашатмый, мандарин. Ой. Asiye neşe, sima bitka kireşe.
eskitesen Jitmiş yegit günlerce ama sonra Salan kuye batırına Varım seni yarışa yarışa Koyu bilen bas yarışa Şima bitçe birişe birişe Kuye batırına Aferin, aferin. Zerine aytaylı mene Simit Ali bizning vokal o'qituvchisi shulay bit. Aytaylı umuman jırlay bilmagan kishini jırlarga o'rgatib bo'ladimi? Bo'ladi. Неужели Роберт там даже шага? Роберт eskini çiğne Vaqt masalasi deb aytadilarmi? Ayy. Kimgadir ko'proq kerak, kimgadir azroq kerak deganda все индивидуально o'risha aytmish. Bu mene naq birga iran olgan kibik. Ayy. Просто sportdagi kibik. Nechik bo'laydi? Doimiy. Ayy, doimiy shug'ullanarga kerak. Güzel, mana Robert'ning yüzüne aytirga tugiliydi. Robert'tan da jig'ish yasab bo'ladi deganni. Yo'qqa. Shur deysizmi? Oy, hozir bit qoni qizdan şey bit. Zarinanikin berkda mendan jig'ish yasa deb. Aytirga tugiliydi mana. Ana onda var. Давай. Robert sen eshitmading bit? Yo'q. Mana. Boshini aniq aytdim. Men de go'zal jırlay bilen. Allohga shukr. Jırlay bilasizmi? Sen jırlay bilasizmi deysan? Sen albatta. Ha, tak. Ya'ni biz albatta davom etaylik. Ilgis, sen mana masalan hozirgi vaqtda narsa ustida ish etasan. Ijoding narsaga yo'naltirilgan sening. Bari tik, turli har vaqtda aytgancha, nimadir o'zim uchun oshish izlayman. Hamon nimadir yangi janrlar, stillarni qarab yuraysan, nima o'zingga yo'rab qaraysan shuni. Ani bit yo'rab qaramasa, aytib bo'lmaydi, boramisan. Tekshirib qaraysan, yo'q bo'lib chiqmasa bo'lib chiqmaydi. Haterlar bormi? Mana men qiziqayman. Sening haterlaring bormi? Mana sening Ilgis Muhitdinovning haterlari bormi? Mana Bilmayman, men sotsial shertallarda bek olib bormayman o'zimni. Chunki men Nishig'ani hate etarga, men anglamayman. qanday bitay? Mana yoqin kishi bilan, mana meni belki hate etdi kerak. Men o xatlatdagi skandalli kishida to'g'ri desam. Menimcha Ilgiz o'yin kishilikli. Men Xomantagani qarali bu ishlaymisan bu yo'qmisan? Yo'q, ya'ni Alloh masalan Ramil sening haterlaring bormi? Yozuvchilar bormi? Ilganlar. Bo'ldimi andaylar? Hozir yo'q. Hozir men. Hozir yo'q. Hozir yo'q. Ramil aytib shunday sen meni hali ko'pdan tugilgina chet elda yurib qaytganingga nima qo'ya bo'lding sen? Men bitta Saxalin turamında bo'ldim. Mana men shu turda so'rama chet el bo'lmagan ekan o'zi. Tatarstondan ol 8000 kilometr. Anlaysiz, 8000 kilometr. Mana ijod ilkasidan kelganda nendiyrak yangiliklarning bor, narsalarda suyundira olasizmi? Nelar ishlab yurisiz? Yangi jurlar yozdirasizmi? Birinchidan men teatrda ishlayman. Aktyor bo'lib ishlayman. Qaysi teatrda? Созвездие yıldızlık degan teatr bizda yangi teatr bor. Shu yonida ishlayman. Big'ishi. Bilasizmi, ijodiy kishi u turli yoqdan ijodiy bo'lishga tegish, kim aytmishligimi? Bu Totar teatrmi sening onda? Endi bu illegayli. Созвездие yıldızlık bunda rus tilida, onda rus tilida, Totar tilida albatta. Mana shulay turli spektakllarda qatnashib ijod etaman endi. Mana shulay ham yaz boshында mening solniy konsertim bo'lacak. Borg'izda men chaqiram, turli tillarda, turli janrlardagi jurlar bo'lacak Alloh bersa, men sizni kutaman. Siz aytali 28-dekabrda zo'r konsertida qatnashgan edingiz. Onda mana show qatnashdingiz siz shulay bit. Nendek? Mında bo'lganlardan. Mında bo'lganlardan deb aytdim. Nendek jur boshqardingiz siz menda aytingizlar. Abba degan turkumning bir motor juri bor, Happy New Year degan. Biz Jurlaybizmi ha? Totar tilida jurladik, boshqardik. Bayram ruhi do'lqinday bir kaboldi. Her yürek, her yerdə ümid otu qabında. Başlanğan hər işdə ortaq bulsun oğaşlar. Xəriga,
алып келсін шатлықлар. Яңа ел белән дуслар. Кил яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанышлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, шынга ашсын бар ихлас теләкләр. Дус тату булып җирдә яшәсеннәр. Aferin. Temli mi? Temnedir. Temnedir balan. Ну, темли. Yok, onun salаты falan bir şey koyar. Salata şey. Соң бит безнең Рәфис абый бит инде ашарга пеште дигән тапшыруның алып баручы атасы. Atası yok, tutta mında bir tane pişik Бар Татарстанны ашарга пешерергә өйрәтәләр ул. Yok, mında bir yarı. Мин күтәреп күрсәтим әле. Tutta güzel. Mında bir tane yarı aşarga pişirgen biliriz lan. Bunun upakovkası koran indi. Ай. Бу чыршы салаты дип аталамы әле? Әйеме шыршы салаты дейдім бana. Чыршы урынына монда укроп. Укроп, yeşil kıyar менә шуңа күрә. Yeşil төс бит инде. Әйе. Шуңа күрә менә бу уенчыклары кебек шуңа инде. Менә Шуңа күрдегезме? Biraz гына ишарә. İyi. Biraz гына ишарә. Инде шаша дип сез күз алдыгы менә монда эш пишмакны ясар дип инде. Соң мин башта шикләнгән идем, неужели берәр нинди әйтәм берәр. Yok менә икешәр булды. Шаршап керер. Берәр генә булмады, икешәр булды. Менә. Zerine, sen hazır нәрселәрмен шөгыльләнәсең соң? Без синең син блогер түгел. Син бит блогер бит тагын әйме. Хәзер блогерның яңа сүзе бар. Беләсезме инде? Нана инфлюенс. Беләсезме шуны? Инфлюенсер. Нана инфлюенсер. Yok, mikroinfluencer. Yok, nana. Инфлюенсер просто менә блогерның. Менә нәрсә өстендә эш итәсең менә хәзер? Бәлкем синең иҗатың башка нигә юнәлтелгәндер. Yok, bir koyada yönelmegen dürüstün әйткәндә. Мин иҗатта да мин блогерлык ул инде шул иҗаттан чыгып, минем мәсәлән дидер bir аерым bir направлениедә урысча әйткәндә юк. Мин үземне җырчы буларак күрсәтәм, үземнең беләсез бит халыкка синең шәхси тормышың кызык. Әлбәттә. Мәсәлән, минем подписчикларым минем инде авылга кайтып әти-әнине күрсәткәнне, авыл тормышын күрсәткәнне яраталар. Бик яраталар. Үлеп. Мин күбрәк шуларны күрсәтергә тырышам. Кайсы районда? Балык бистәсе районы, Тәберде Чаллысы авылында. Сәлам. Моннан мин. Сіз қонақлар белән сөйләшәсез, аралашасыз, белешәсез, ә менә сез үзегез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Безгә дә кызык бит менә. Күрдеңме? Күрдеңме ул Илгиз алып баручы иттереп чакырабыз. Шакырабыз. Минем урынга. Алып барышты, бик начар алып барышы булыр инде мин. Без тапшырулар төшерәбез менә шулай дип. Янсын беләбез. Төрле тематикадагы тапшырулар. Безнең инде Роберт белән бергә төшерә торган яңалыклар түгел дигән тапшыруыбыз бар. Бу яңа тапшыру инде. Мин карыйм. Мин дә карыйм. Карыйсыңмы? Ничек рәсемгә? Меня ляпылар очень нравится. Ляп это супер. Особенно Робертның миннән көлгән вакыты шулаймы? Юк, мин дөресен әйткәндә мин көлмим. Ул ниндидер теге усал көлү түгел. Ул бары тик. Ярар, инде ярар. Мин дә үземнең 5 тиенем кертә, мин карамыйм. Юк, Менә Рәфис абый син карап кара да инде. Үз фикереңне әйтерсең. Мин шаяртам әлбәттә. Мин сезне килеп карыйм, дуслар. Аннан кала төрле чараларга чакырсалар, чаралар алып барабыз. Сине чакыралар инде ул шая, син шулай чаралар алып барасың инде. Алып барабыз. Не? Регистрациялар үткәрә инде безнең. Реклама булсын инде сиңа. Бик матур, бик оста үткәрә яшеннән да. Аныкын правда мин үткәрмәдем, Таң кала халык, юк, аның бит отзывларын без бит син бит чыгарасың отзывларын шуңа күрә бит инде без. Тамасын да күзәтеп барабыз. Игътибар белән. Безнең бит әле Роберт бокс белән шөгыльләнә. Анысы бокс белән шөгыльләнә, моны турыда әйтмәскә иде, потому что инде һәммә һәрбер тапшыруда шөгыльләнә сөйләшәбез. Мин бит аны юкка гына әйтмим. Син бит Роберт безнең бокс белән шөгыльләнә дигәч, булай төребрәк китә. Җилдәрәк китә. Ой, бокс белән. 2021 ел кемдә нинди истәлекле вакыйгалар белән калды? Нинди хатирәләр белән бой микән ул? Әйдә Рәфис абый синнән башлыйк әле. Ник син миннән башлыйсың? Син бит безнең шеф-повар. Астагфирулла. Әйдә 2021 ел синдә нинди истәлекле вакыйгалар белән
qadrli deb aytgandaymi? 2021 yıl buldum iken ol. Buldu indi. Buldu Men tabii. özü şoyartın elbette bu. Ellerini istek kalırlar diye istek kaldı indi. Men bit kazanı küçkenime. Bir yıl küpme kişiler, küpme tanışırlar, küpme tapşırırlar. Sonra bitirgesi. İyi. Eli buldu ol 21 yıl şükür Allah'a. Men naşar demeyim. No bulganlar rahmet. Özünün bütün yaxşılıklar ve naşarlıklar var istek kalacak. Men kanaat bu yıldan. Nişik berilgan, şunu qanday yashaydi. Çok kadar akıllı seyirge tırıştı men özüm. Sening uchun o'ngishli yil bo'ldimi? Әйе, әйе. Нәрсәдә уңыш, ул әлбәттә тынычлы ел. Дисәм ярыймы? Ни өчен? Бәхетле мизгелләр дусларым өчен, сәхнәдә бәхетле мизгелләр, яңа җырлар, яңа проектлар. Менә шулай. Тынычлык һәм минем өчен бер урында. Уңай fikir, Әйе. qo'yay. Һәм исәнлек, саулык. Alga davom etamiz. Ilgiz. Sen narsalar ayta olasan? Нәрсе деймін демин 21 yıl. Mine qara, ketdik, emi? Ayda soni ketamiz. Ketdik. Men prodyuserlar bilan ish qil etam. Birov, Iya. Men yangi jillarımni yozdim. 2. ikov. Men uylandim. Manasi eng Eng muhimi. Ana birinchidan boshlab bular, lekin последовательно bo'yicha boramiz. 3, 2, 1. Ayda bo'lib turibdi. Ham albatta endi yangi turmushga kirdik endi. Oila turmushina ul yurtqa. Dek mana. Mana. Nechik deb ayta olayım? Bu baxtli yillardan birisi. Mana Alloga shukr. Alloga shukr. 21 yıl bulay gumumen tыныч үтте. Булай яңалыкларга, мәсәлән, уңай яңалыкларга килсәк, мин машинаны алмаштырдым. Уңай. Шунсы, дип әйтик, ел башында. Аннан соң яңа эшкә кердем, икенче эшкә, официаль эшкә. Анда да мин җырчы буларак эшлим, дип әйтик инде. Шул һәм яңа җырлар чыгарам инде. Biz aytmadik o'zi. Sen ötmedin bir de özün. Әйе, biz sening bilan aytdik. 21 yıl. Әйе, менә Рафис ага белән биктә килешәм. Булды инде. Булды китте. Мин аның тискәре ниләрендә туктап калмыйм. Бар тик уңай якларына сүзегездә әйттегез. Уңай якларына шунда шүпләп, әлеге елны, әлеге 21 елны матур итеп кенә узатам. Дөресен әйткәндә, дөрес итеп, матур итеп, онытылмаслык итеп яшәргә тырыштык. Шулай бит? Әйе, әйе. Ә менә сез кишердән ясалган мандарин ашап караганыгыз бар идеме? Монда да яфраклы да. Зәринә аның безнең ишендә нәрсә эшлеген инде әле? Эшендә сыйыр, шулай бит? Эчендә сыр, йомырка, тавык. Шуларның барысын да без уабыз да. Уак теркадан да буламы инде. Әйе, ул Майонез белән бутыйбыз да. Һәм шундый берле формалар ясыйбыз. Бұл шпинатмы? Нәрсе ол? базилик. Базилик. Яшілге базилик. Kod bazili aşı tıkan ayır bu. Базилигин ашамагыз инде, аны саңа моторлык өчен генә булачак. Yani men aşıyım. Да? Yani bazilik. Яратмыйм базилик. Sen yaratmagan degen bilen geldim. Men yaratmayayım demendi. Ә безнең бәйрәм табыны инде әзер. Хәзер безнең нәрсә генә калды? Nasıl orşisi kana kaldı indi? Авыз итеп карыйсы калды. Orşisi генә килә башлады бит. Димәк, драниклар инде кызган, алар янына соус әзер. Рафис абый инде салатын үзенең күптән әзерләп куйды. Ул инде теге веш бүтән майонезларын сиңдергәндер. Иншулаймы Рафис абый? Әйе. Ул бит әле блогер, һаман телефоннан айрыла алмый. Benim işim sizin bit işiniz bile jıglağı söylüyor. Hemen bir tele Ә менә безнең Зәринәнең монда десерты да әзер, әйме? Мандаринлы десерт һәм безнең кышкы мандарин дип атала торган кабымлык да әзерләп куйды ул тиз арада. Без бөтенебез дә күптәннән инде бу ризыкның әзер булуын көтеп торабыз. Ул кытайча манду, корейча. Карап кыналыгыз әле. Karanı korap kanalı tüge kovup da karasak işi bulurken. Әйдә, башлыйкмы? Ай, карагыз әле сез аны. Вот манду. Менә сиңа манду. Ben Ramil söyledi mandu aşıp kayısın geldi. Hazır biz de mandu aşıp karıyız indi. Neydi? Söyleşirge de vakit yok. Башта баллы, аннан соң бурычлы. Söyleşmeyecek yine aşağı uzayacak. Ярар инде сиңа күбрәк керә бит. Yok. Söyleşmeyecek yine aşağı uzayacak. Aşıysın mı? Bit geldi mandarin zarine. Шундый порционный салат. Сразу ед. Бик тәмле. Git bundan. Zıcıgütle. Silbükle misyon.
Bon appetit. Bon appetit. Şaşagın bulursun kızlara. Şeşeyi güzellik şeşini. Yigitler, kızlar, siz менә мондай тапшыруларда катнашырга яратасыз? Бик яратабыз икән, оказывается. Ата казыбыйсы. Şey işirdə вакыт җитте. Һәм хәзер безнең Зәринәнең десертына чират Zarinin en җитте. yaxşı variant. Яңа еллар белән Хөрмәтле дуслар, әле генә сезнең каршыгызда менә шушындый шәп составта җырчылар белән, безнең Рафис абый шеф-повар ярдәме белән без төрле ризыклар пешереп карадык һәм сез дә аларны үзегезнең өегездә бер вакытыгыз булганда пешереп карарсыз дигән фикердә калабыз һәм сезне якынлашып килүче 2022 ел белән ихлас котлыйбыз. Әйткән һәрбер теләгенә әлбәттә без кушылабыз һәм инде 22нче ел безгә яңа планнар, яңа үрләр белән шуны үзегез беләсез инде. Зур җиңүләргә ирешергә насыйп булсын. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Hakkı uylar yaşlıkta alıp kaytar.